Президент Владимир Путин башлангысынан сентябрдан Пушкин карта дип аталган мәдәни программа эшләй башлай. Уның ярдәмендә яшьләр төрле мәдәни сараларга бушлай ине ала. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсинә Иштанова. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт курсак театры директоры Альберт Имамутдинов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, республика бөтә Россиядә башлангыс алып торган ошо Пушкин картаһы программасына кушыла. Әлеге вакытта был картаны күп нисек кайдан алырга гомумән таныштырыгыз бу карта менән. Ысынлап та менә безнең театрдар, концерт оешмалары өчен зур шундай шатлыклы вакыйга дип әйтәм, чөнки безнең өчен бу бер яктан зур ханау, икенче яктан менә шатланып бу шундай проектты без проектка инеп, матур итеп менә әлеге вакытта эш алып барабыз. Әйтергә кирәк, ысынлап та сентябрь башыннан быелдан алып яңа зур проект битендә индерелде, тормышка юл алды дип әйтәйек. Ул да булһа Пушкин картаһы дип атала. Пушкин картаһы нимә ул Пушкин картаһы? Ысынлап та менә һез әйтеп киттегез, 14 яшьтән алып 22 яшькә тиклем булган яшьтәр, безнең Россия Федерациясының гражданнары дип әйтәйек инде. Дәүләт тарафыннан быел менә сентябрьдән алып декабрьгә тиклем 3000 сум акча ала һәм ошо акчаны мәдәни сараларга, театрдарга, музейларга, филармония, концерт оешмаларына, күргәзмәләргә йөреп билет алып инергә мөмкинчелекләрен кулланырга тиештәр быелга тиклем. Инде 2022 елда алганда бу акчаның күләме 5000 сум булып китә. Бу әлбәттә ошо яшьтәге бу битендә күбрәк олы яшьтәге мәктәп балалары, студентлар, өлкән класс мәктәп укучылары, өлкән класс укучылары, студентлар, яшь гаиләләр, әлбәттә улар өчен минем уйлавымча бу бик зур ярдәм. Әгәр дә менә акча юк дип театрга барырга, бармаска дигән һорау туһа, бу менә һорау өстендә уйланып торырга булмаячак. Пушкин картаһын алаһың да яһәт кенә театрга барып, концерт карап, музейга, күргәзмә карап, ял итеп кайтырга зур мөмкинчелек хөкүмәт тарафыннан. Нисек алырга бу карта? Нисек алырга? Бу бик ябай. Ысынлап та иң мөһиме беренче адым ул госуслуги дигән сайтта үзеңнең аккаунтыңды булдырырга кирәк. Әгәр дә булһа инде тагыла еңелрәк ул аккаунт булһа. Икенче адым ошо аккаунт булдырганнан соң госуслуги культура дигән приложениене смартфонга күчереп алырга кирәк һәм инструкция буенча виртуаль картаны булдырырга. Димәк, бу электрон карта түгел, виртуаль карта. Бу виртуаль карта форматында ала була. Әгәр дә инде виртуаль карта эшләү ниндәйдер кыенлыктар тудырса, Почта банк дип аталган банк бар шундай, ул бөтә Башкортстан буйлап, бөтә Россиядә лә ул банктың отделениялары күп. Шунда барып, пластик карта яһатып алырга мөмкинчелек бар. Һәм бу картаның исендә виртуаль, электрон карта, унда шунда ук 3000 акча була. Бер ничә көннән соң ошо модернизация үткәннән соң, модерация үткәннән соң картала 3000 сум акча быелга барлыкка киләсәк һәм менә сентябрьдән башлап декабрьдән адагына тиклем 31 декабрьгә тиклем ошо акчаны кулланып, ял итеп мәдәният усактарында сәяхәт кырып, ял итеп сыгарга мөмкинчелек була. Ягъни барлык мәдәни сараларга ла бушлай ине була. Шулай дип әйтергә була. Бына әйтергә кирәк, бүгенге вакытта бөтен мәдәният, дәүләт мәдәният оешмалары зур эш алып бардык. Яй буе дип әйтәйек, көндә Zoom форматында аралашып, Мәскәү менән бәйләнешкә инеп, Почта банк менән аралашып, зур эш алып барып, әлеге көндә менә безнең Башкортстан Республикаһын гына алганда 21 дәүләт оешмаһы ошо проекттың сиктәрендә эш башланы. Төзәтебрәк киткәндә 17 театр, концерт оешмаһы һәм 4 музей филиалдары менән ошо Пушкин карта сиктәрендә эш алып бара. Ягъни мәсәлән, билеттар алып театрларга һәм музейларга бүгендән башлап йөрергә була. Тагыла бер тапкыр төвәлләйм, димәк, бөтен спектакльләргә ла ина ала. Спектакльләр турында афишага килгәндә, директор төзәтеп китерергә кирәк, афиша барлыкка килә. Һәрбер дәүләт оешмаһы, театр, концерт оешмаһы, музейлар үзләре тәгаенләп афишаны тәкъдим итәләр. Һәм эксперт советы булдырылды. Махсус бу проект сиктәрендә эксперт советы карап, бөтә спектакль, концерт программалары ошо проекттың сиктәренә җавап бирһә, улар афишага индерелә. Гомумән бөтә театрларда ла ул спектакльләр ошо яшьтәге тамашачылар өчен тәгаенләнгән сиктәр булырга тиеш түгел. Ошо зур афиша безнең республика форматында ла, һәм әйтергә кирәк, Культура РФ порталында бөтә Россиянең зур афишаһын күрергә була. Унда инде бөтә Россиядәге булган театр, музейлар, Мәскәү, Казан һәм башка калалар, бөтә калаларның зур афишаһын күрергә була. Һәм ниндәй тагыла зур шундай ярдәм дип әйтәйек инде.
Мәсәлән, безнең Башкортстан халык, безнең яшьтәр Мәскәүдә булһалар, Мәскәү спектакльләренә ала, шулай ук барып, ошо Пушкин картаһы менән билет алып үтергә мөмкиндәр. Әгәр дә инде безгә гастрольләр менән килһәләр республикага, шулай ук билеттар алып, ошо Пушкин картаһы буенча ошо спектакль, концертларда карап сыгуу мөмкинлеге бар. Ягъни әлеге вакытта бына Башкортстанда берничә алмаш гастрольләр бара. Шул ук Башкорт дәүләт драма театрында ла һәм Курсак театрында ла алмаш спектакльләр. Димәк, уларның да без мәдәни яктан байый алабыз карап спектакльләр. Әйтергә кирәк, бер генә төзәтмә, бөтен спектакльләрдә ошо зур афишага индерелгән булырга тиеш. Улар Пушкин картаһының программаһының ситтәрендә индерелеп, ошо афишала булырга тиеш. Буның менән инде без сайтта таныша алабыз. Сайтта танышырга була, Культура РФ порталында һәрбер яшь кеше смартфон аша карап, үзенә теләгән любой спектакльдә һәм концерт программаһын, күргәзмәне үзе теләгәнсә кулланырга мөмкин. Һезнең театрның, Башкорт дәүләт Курсак театрының барлык спектакльләре ла ингәнме? Безнең спектакльләрдә 0+, бит инде бөтен спектакльләрдә был инде уйлаганнан һуң шулай дип тәкъдим иттеләр. Безнең спектакльләр, киске спектакльләр дә бар, оллырак яшьтәге тамашачылар өчен. Аудиториясенә. Шулай ук бына 22 яшьлек яшь гаиләләр булһа, уларга сиктәр булмаган өчен, улар балалар белән килһәләр, шулай ук ошо Пушкин картаһы менән үтеп, кирип, карап сыгарга мөмкинлекләре булгас, безнең бөтен афишала ошо Пушкин картаһына тәгаенләнде. Театр тураһында һүз башлагас, быел Башкорт дәүләт Курсак театры үзенең 90-сы иҗат мизгелен аса. Нинди яңалыктар, нинди премьералар көтелә? Сынап та күптән көтелгән менә юбилей сезоны инахары килеп итте. Аллага шөкер, без быел Башкорт дәүләт Курсак театры 90-сы юбилей мизгеленә ишекләрен асты. Булда бу инде 4-5 сентябрьдә матур иттереп әзерләнгән премьера спектакле менән без тамашачылар белән аралашуды башланык. Бик сагу, бик музыкаль яктан бай спектакль әзерләнек. Темаһы буенча да бу спектакль әлбәттә бик актуаль темага. Ул да булһа, Корней-Чуковскийның доктор Айболит һәм аның дусларының мажаралары дип аталган спектакль. Корней-Чуковскийның берничә әкиятеннән компиляция эшләнде һәм дә матур иттереп сагу безнең театр өчен әлеге вакытта булган яңа шундай жанрда булды бу спектакль. Башлаган вакытта авыррак булган артистларга эшләй, репетиция үткәргән һайын еңеллеген тоеп, рәхәтлеген тоеп, спектакльдә оештырып сыгарылар. Стиленә килгәндә инде театральная клоунада стилендә эшләнде бу спектакль. Шуның өчен бик сагу, бик якты, бик шундай дәртле, һәрбер караган тамашасы шундай күтәренке кәеф белән сыгып, олылар да балалар белән бергәләшеп шатланып, карап сыктым дип рәхмәтләр әйтеп, менә шул юбилей сезонын асып ибәрдек, Аллага шөкер. Әлеге вакытта инде шул юбилей сезонында тагыла тамашачыларны куандырырга, тагыла матур спектакльләр оештырырга дигән планнар белән эшләйбез. Бына һез беренче тапкыр хыдыгытны алып үттегез, өлкәнрәк аудитория өчен, тамашачылар өчен һәм 0+ дигән тамашачылар өчен һәм беренче тапкыр шаулатып өлкәннәр өчен спектакльдә оештырдылар. Быел шундый кызыклы премьералар көтеләме, нинди әсәрләр өстендә эшләйсез? Әлеге вакытта шул бына хәзер Айболит спектакльнән сезонда астык. Киләһе безнең исем киләһе спектакль ул Маршактың Кошкин дом спектаклен эшләйсәк балалар өчен. Артабан Незнайка мажаралары. Инде быел декабрьгә тиклем 3-нче спектакль, 3 спектакль эшләп өлгерәбез Алла бирһә. Яңа елга арналган шаршы темаһына бәйле сагу спектакль өстендә эш алып барыла. Артабан инде яңа 2022 ел килеп тугас, безнең февраль аенда шул театрның 5 февральдә туган көне, 90 яшь. 5 февральгә өлгереп булмас дип әлегә шикләнәбез. Февральдән азактарына, март баштарына матур итеп юбилей кисәһен үткәрергә ине. Ул да булһа Курсактардан торган матур итеп зур концерт оештырып тамашачыларны куандырырга дигән план бар. Бу инде өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә кызыклы тамаша булыр дип ышанабыз. Театрның 90 еллыгына республиканың үзенчәлекле бүләге лә бар. Аллага шөкер, менә ниһаять инде тормышка ашырылган дигән өмет, шундай иң зур бүләк инде ул безнең театр өчен күптән көтелгән реконструкция булһа, Алла бuyurһа, шуны безнең өчен иң зур, иң шатлыклы бүләк булачак. Көтеп калабыз, димәк, шундай яңартулар. Иҗади төркемгә килгәндә яшьтәр киләме? Яшьтәр килә, менә безнең быел 2 егет килеп кушылды. Айнур белән Шамил дигән 2 егетебез барлыкка килде. Улар башкорт труппаһында ла, рус труппаһында ла эшләп, әлеге вакытта әүдем репертуарга инеп баралар. Бик матур, бик шундай безнең театрда башта шикләнеп кенә килгәннәр, Курсак театрына махсус белем булмаһа ла эшләп булырмы дип, шулай булһа ла
спектакльдарды карап йөреп, бик еңел генә итеп репертуарга инеп киләләр. Булар шипкинсылармы? Юк, был егеттәр безнең шундай шәхси театр бар, Буфо дигән театрдан, ул театр шул урамда уйный торган урам театрыннан безгә килеп, безнең театрдан нәкъмдә 2 егет менә быел. Демәк, бына шундай тамашалар күреп була быелгы мизгелдә, һәм ул инде бына Пушкин картаһы дигән яңа мәдәни программа нигездә яшьләр үзләрен мәдәни яктан байыта ала. Әлбәттә. Һәм 90-сы яңа иҗат мизгеле алдыннан тамашачыларга инде теләкләр иткәрһегез. Сынап та бына бигрәк инде хәзер һаулыкка бәйле мәсьәлә килеп туды бит инде, шуның өчен Айболит спектакле менән дә без шу мизгелдә астык. Бигрәк тә инде мин тамашачыларга әлеге вакытта сын күңелдән һаулык кына теләгем килә. Һаулык булһын, күңел һаулыгы булһын, тән һаулыгы булһын, театрларга йөреп торыгыз, Пушкин картаһына махсус рәвештә барыгыз да бу проекттан ситтә калмагыз дип яшьләргә мөрәҗәгать итәм, чөнки бу бик зур хөкүмәт ягыннан бирелгән ярдәм, әлбәттә буны менә кулланырга кирәк. Театрларга, концертларга, музейларга йөреп торыгыз, үзегезнең мәдәнилегегезне арттырып торыгыз, безнең менән булыгыз. Ау сәламәт, Алла бирһә, шулай булсын. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияла Башкорт дәүләт курсак театры директоры Альберт Имамуддинов булды. Яшьләргә бушлай мәдәни усактарга йөрү мөмкинлеге биргән Пушкин картаһы турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.